2 ел элек Пимер ауылында Иске су манарасы территориясында автоматика, насос, құймалар орнаштыру буенча эшләр башкарылды. Ә быел исә үзара салым программасында авыл халкыны катнашуы нәтиҗәсендә алынган акчага биредә яңа су манарасы төзелде. Шулай ук Юнус авылында су белән тәэмин итү системасын яңартылар. Старая башня была в аварийном состоянии, всегда требовалось ремонта. И вот местные жители мы решили новую башню. И по 500 рублей собрали с каждого человека. Общий у нас получилось в Пимере 475 тысяч. Мы на эту сумму сделали вот водонапорную башню. В Юнусове мы общее собрали 20 тысяч деньги, с республиканцем 100 тысяч, и ремонтировали 6 колодцев на эти деньги. Это у нас получился ремонт системы водоснабжения. Быел Пимерлеләр кабат үзара салым программасында катнашырга дигән карар кабул итте. Бу юлы алар яңа тракторга асылмалы җиһазлар сатып алу өчен 500 сум акча җыячак. Авыл җирлеге өчен кирәкле бу техниканы алар грант тоткан акчага алганнар. Пимерское сельское поселение участвовали в конкурсе, выиграли грант. На эту деньги мы приобрели трактор. Для сельского поселения, чтобы очистка снега, обкос территории, ликвидация мусора, чтобы благоустроить территорию сельского поселения. Җирлектә шулай ук юллар, шишмәләр төзекләндереләчәк һәм башка уңай үзгәрешләр бара. Буларның барысы да дәүләт ярдәме белән.